Hayırlı erте Россия 1 телеканалында Татарстан яңалыклары студияда Идел Кыямов. Бүген сәгать 10-да Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов Дәүләт Советына еллык юллама белән мөрәҗәгать итә. Салих Сәйдәшев исемендәге Дәүләт зур концерт залында узачак чарада сүз республиканың эчке һәм тышкы хәле, социаль-икътисади үсеш, гуманитар тармак, туризм, һичшиксез сәламәтлек саклау өлкәсенең төп күрсәткечләре турында барачак. Аның ничек узуы турында төгәлрәк безнең коллегаларыбыз көн дәвамында Вести Татарстан чыгарылышында җиткерер. Татарстанда 11 октябрьдән ковидка каршы чаралар катгыйлана. Яңа чикләүләр барлыкка килә. 65 яшьтән өлкәнрәкләр өчен изоляция һәм җәмәгать урыннарына бару кагыйдәләре үзгәрә. Дүшәмбедән театрлар, кинотеатрлар, цирк һәм концерт заллары 50% тулган чиракта гына эшли. Әмма кеше саны тулайын 500-дән артмаска тиеш. Оештыручылар чарага кадәр 7 көн кала оперштабка хәбәр итә. Хезмәткәрләр һәм килүчеләргә вакцинация узу турында сертификат яки шушы араларда авырып терелгәне турында белешмә күрсәтү мәҗбүри. Шул очракта гына спорт, күңел ачу мәдәни чаралар үткәрергә мөмкин. Кунакханәләрне һәм хостелларны яртылаш тутырырга гына рөхсәт ителә. Шулай ук дүшәмбедән рестораннарга һәм кафеларга, спорт үзәкләренә, бассейннарга, фитнес үзәкләргә, аквапаркка һәм сәүдә күңел ачу үзәкләренә гамәлдәге QR код белән генә эләгергә мөмкин. 1 октябрьдән вакцинация узмаган 65 яшьтән өлкәнрәкләр өчен мәҗбүри изоляция режимы кертелә. Өйдән бары тик поликлиникага вакцинация ясатырга, ашыгыч ярдәм кирәк очракта якындагы кибеткә чыгарга мөмкин. Шулай ук өй яныннан ерак китми, урамда этләрне йөртергә рөхсәт ителә. Эш бирүчеләр 65 яшьтән өлкән хезмәткәрләрне дистанцион режимга күчерергә тиеш. Татарстанда вакцинация пунктлары атнага 7 көн эшли. Сәүдә үзәкләрендә һәм мәдәният йортларында өстәмә рәвештә мобиль пунктлар да ачылды. Алия Галиуллина, Илмир Исмагилова, Татарстан яңалыклары. Сокланырга кирәк. Сәламәтлек үзебезнең кулда. Татарстандагы мәдәният үзәкләрендә коронавирустан вакцина ясатуның өстәмә пунктлары ачылды. Бүген үк инде һәркем заявка бирә ала. Моның өчен күп функцияле үзәккә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Бу тиешле ташламалардан файдалануны гадиләштерү өчен эшләнә. Күп функцияле үзәкләр аша кертелгән барлык мәгълүматлар социаль учреждениеләргә таратыла. Яңа сервис киләсе елның февралендә эшли башлар дип көтелә. Татарстанда грипп авыруыннан саклану буенча кайнар линия телефоннары эшли башлады. Сорауларга Роспотребнадзор белгечләре җавап бирә. Балаларны йогышлы авырулардан саклау чаралары, битлекләрне дөрес киеп йөрү буенча киңәшләрен бирәләр. Кайнар линия телефоннары 14 октябрьгә кадәр иртәнге сәгать 10-нан алып көндезге 4-кә кадәр эшли. Бөтен дөнья почта көне уңаеннан Татарстан Милли музейы музейдан хат җибәр дип аталган акциясендә катнашырга чакыра. Ул 10 октябрьгә кадәр дәвам итә. Музейдан туганнарга, дусларга хат җибәрергә мөмкин. Халыкара почта көне уңаеннан оештырылган кызыклы чарадан хәбәрчебез әзерләгән репортаж. Күптән күп, шуктан шук сәламнар юллап, хәл-әхвәлләр сорашып, күңел җылысын биреп, хат язу үзе бер рәхәт гамәл. Татарстан Милли музее әлеге матур гадәтне яңартып, хат алышу акциясын оештырды. Чара Татарстан почтасы белән берлектә үткәрелә. Я написала это письмо первый раз. Мин бүген беренче тапкыр кулдан хат яздым. Хатны нимә юлладым. Түземсезлек белән аннан җавап көтәчәкмен. Музейга килүчеләр хат язу тарихы белән танышты. Почта маркалары тарихыннан лекция тыңлады. Что такое марки, как они появились, зачем они нужны? Әлеге лекцияда мин почта маркалары ничек килеп чыккан, ул нәрсәгә кирәк, хәзер аның нинди төрләре бар, менә шундыйрак сорауларга җавап бирдем. Бүгенге мәгълүмат чорында кешеләр барыбер дә хатлар алыша. Гадәттә бәйрәмгә открыткалар җибәрәләр. Армия сафларында хезмәт итүчеләргә дә хат җибәрәләр. Әлбәттә, мондый хатны алу, аның җылысын тою күпкә кадерлерәк. Цель акции. Акцияның төп максаты кешеләрне хат язарга өндәү. Көтмәгәндә якын кешеңнән кулыңа хат килеп ирешү әйтеп бетергесез хис кичерешләр бүләк итә. Музейдан хат җибәрү акциясына һәр теләүче кушыла ала. Чара 10 октябрьгә кадәр дәвам итә. Озлә Батырханова, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.
Башкалабызда мохтажларга әйберләр җыю буенча хәйрия акциясе узды. Казанлылар 2 тоннадан артык җылы әйберне игъана итеп бирде. Кабул итү пунктына өске һәм аяк, шулай ук балалар киемнәре, куртка, пальто алып килделәр. Җыелган әйберләр мохтажларга Калинин урамы 3-нче йорт адресы буенча урнашкан яхшы куллар склады аша тапшырыла. Ел саен 12 меңнән артык кеше биредә кием, салым, аяк киеме, көнкүреш техникасы, башка кирәкле әйберләр ала. Яхшы куллар склады кабул итүнең тагын бер даими пункты Восстание урамы 59-нчы йорт адресы буенча эшли. Дүшәмбедән шимбәгә кадәр биредә теләсә нинди яхшы хәлдәге чиста әйберләрне кабул итәләр. 20 октябрьдән Казан дәүләт аграр университеты базасында Татарстан аграрийлары өчен укулар башлана. Яңа эш башлаучы фермерлар өчен кошчылык, терлекчелек, атчылык, үсемлекчелек юнәлешләре буенча теоретик дәресләр һәм күчмә практик осталык дәресләре оештырыла. Бу турыда Татарстан авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы матбугат хезмәте хәбәр итә. Татарстанда фермер мәктәбе белем бирү проектында катнашу өчен конкурс нигезендә сайлап алу башланды. Фермер мәктәбендә уку өчен 11 октябрьгә кадәр экранда күрсәтелгән электрон адреска гариза язып, кирәкле документлар исемлеген, презентация яки видеоролик җибәрергә кирәк. Катнашу шартлары белән тулырак итеп нигезләмәдә танышырга мөмкин. Республиканың зур елгаларында затлы балыкларны үрчетүгә игътибар итәләр. Тукай районында махсус үстерелгән берничә мең шегә балыгы маймычларын Шулман елгасына җибәрделәр. Алар табигый сулыкларга ничек ияләшә? Хәбәрчебез дә кызыксынды. Маймычларны суга җибәрү процессын датчиклар ярдәмендә күзәтәләр. Когда сильно понижается кислород, рыба уходит с этого места. Вот здесь сейчас 13 в каме показывает, 13,58. Очень хорошо. Кислородка бай елгада маймычларга ияләшеп үсү өчен мөмкинлекләр җитәрлек. Берничә мең шегә балыгы маймычларын ясалма шартларда үстергәннәр. Плодотворенная икринка где-то в течение недели превращается. Ясалма сулыкта уылдыкны аталандыру вакыты 2 айга сузыла. Шуннан маймычлар үсеп җитлегә. Моңа кадәр маймычлар бассейнда йөзгәннәр. Табигый елга ияләшү өчен шартлар бар. Ярга бәрелмәсеннәр өчен аларны махсус торбалар аша тирәнгәрәк су төбенә төшерәләр. Компании, которые в водоохранных зонах, либо Кайбер компанияләр экологиягә зыян китерәләр, табигатьне саклауга җитди карамыйлар. Аларга чисталыкка караганда фәнни тикшеренүләр нәтиҗәләре кадерлерәк. Елгаларга балыклар җибәрүне зур предприятиеләр оештыра. Алар җилкәсенә ресурсларны яңарту җаваплылыгы төшә. Шуларның берсе юллар төзү һәм ремонтлау белән шөгыльләнүче Татавтодор оешмасы. Поставка строительных материалов, таких как Руда булмаган материаллар вакташ, кым, сулыкларны саклау мөһим. Экология законнары таләпләренең тагын берсе су ресурсларын саклау. Компания Шулман елгасына 3000 шигә балыгы маймычларын җибәрде. Бу җәйге навигация вакытында китерелгән экологик зыянны капларга тиеш. Хәзер көз көнне елгада балыкларга яраклашу өчен уңайлы шартлар җитәрлек. Фанис Мөхәммәтов, Вадим Струминский, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары. У войны не женское лицо. Сугыш чоры хатын-кызларның батырлыгын чагылдырган шул исемдәге китапларны тарату дәвам итә. Бу районында да сугыш каһарманнарының батырлыгын чагылдырган басманы аларның туганнарына, якыннарына тапшырдылар. Тантана туган якны өйрәнү музеенда узды. Бөек Ватан сугышының 2 ветераны сәламәтлекләре какшау сәбәпле әлеге тантанага килә алмады. Беренчесе Украина фронтында ил азатлыгы өчен көрәшкән шофер элемтәше Мария Стратонова. Кадрият кәрне аның кызына тапшырдылар. Как рассказывала мама, увидев первый раз, когда она... Әнием сөйләгәннәр буенча ул үлем белән күзгә күз очраша. Язмышыдыр инде, исән кала. Әмма әнием күз алдында иптәш кызы һәлак була. Көнбатыш Украинада чираттагы сугышчан операция барышында Мария Страпонова яралана. 20-нче зенит полкы немецлар артыннан куа бара. Әмма дошман ягы автоколоннага каты уташа. Пуля машина кузовы янындагы солдатның йөрәгенә эләгә. Кыпылчыгы исә батыр кызның иңбашын яралый. Галина Страпонова әнисенең батыр йөрәкле хатын-кыз булуын сокланып та, горурланып та сөйли. У войны не женское лицо китабы эчендә рәхмәте зур. Китапның икенчесе сугыш ветераны Гусарова Валентинаның кызы Вера Евдокимовага тапшырылды. Районның ветераннар советы рәисе Җәүһәрия Хисаддинова данлы юллар хатирәләрен яңартты.
Безнең өчен бик кыйммәтле. Чөнки без сугышта катнашкан кыз хатыннарыбызны искә алабыз. Аларның сугышта күрсәткән батырлыкларын безгә бүген менә шушы яшь буын күрсәтте. Без шушы сугышта булган үзебезнең хатын-кызларыбыз белән горурланабыз. Чөнки алар безгә шушы якты тормышны бүләк иттеләр. Без шушы якты тормышны бүләк иткән үзебезнең әби-бабайларыбызны, әти-әниләребезне беркайчан да онытырга тиеш түгел. Безнең буынга азатлык яулап биргән ветераннарның истәлеге мәңгелек. Сугыш чоры батырлары зур хөрмәткә лаеклы. Сугышта батырлык күрсәткәннәрен, үзләренең яшәү рәвешләре белән хәзерге тормышта яшьләргә тәрбия биргәннәрен без буыннан буынга тапшырырга тиешбез. Безнең төп максатыбыз шул һәм шундый эшләргә тиешбез дә. Тантанада ветераннар хөрмәтенә сугыш чоры җырлары, шигырьләр яңгырады. Фарис Мөхәммәтов, Гакил Камалетдинов, Татарстан яңалыклары, Буа районы. Казан зоопаркы хезмәткәрләре Instagram аккаунтында кызыклы видеоязма урнаштырган. Бу кадрларда шимпанзены ашаталар. Имзүче хайванның тәртипле булуы сокландыра. Хезмәткәр һәр кайсына болгар бурычы һәм 3 помидор бирә. Үз порциясын алгач маймыл китеп бара. Бу шимпанзе көн дәвамында ала торган рационның аз өлеше генә диелә зоопарк хезмәткәрләре аңлатмасында. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде, без сезнең белән саулашабыз. Коронавирустан прививка ясатырга онытмагыз, үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Исән-имин булыгыз.